Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның җат төркеме һәр барчагызга сөенечле хәбәрләр һәм уңышлы эш көне телибез. Бүген 23 март, чәршәмбе көн. Алдагы минутларда гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышырбыз. 1839 елның 23 мартында окей төшенчәсе барлыкка килә. Төшенчәнең килеп чыгу тарихы төгәл генә билгеле түгел, ләкин гасырлар узса да барысы да тәртиптә дигән окей яхшы таныш һәм сүзсез барлык телләрдә дә аңлашыла торган ишарә. Һәр елның 23 мартында Берләшкән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән халыкара метеорологлар көнен билгеләп үтәләр. Метеорология хезмәте һава торышы, климат, су проблемалары белән шөгыльләнә. 1900 елның 23 мартында Артур Джон Эванс Кнос шәһәреннән ерак түгел казыну эшләрен башлап җибәрә. Бары тик берничә сәгать үткәннән соң археолог легендар Минотавр сараена тап була. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергәлектә республикабызда яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда зур ярдәм күрсәтә. Шул максаттан чыгып, мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды. Әлеге грантлар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Балтач районы мәктәпләре дә әлеге финанс ярдәмендә кызыклы проектларны тормышка ашырган. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та аларны күреп кайтты. Безнең халык кунакчыл, якташ рай такташай дип каршы ала кунакны. Ата-баба гадәтләрен без дә дәвам итәбез. Безгә кунакка килгәнгә чын күңелдән сөенәбез. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү грантын отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Балтач районындагы җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Әйтеп үтү урынлы булыр. Балтач районында 37 мәктәп, 17 балалар бакчасы эшли. Райондагы барлык мәгариф оешмалары да кадрлар белән тулысынча тәэмин ителгән. Әлбәттә, безнең районыбыз бу грантта бик актив катнашты дип саныйм мин. Барлыгы район күләмендә безнең 19 оешмабыз шушы бәйгегә үзләренең теләкләрен белдерде. Һәм инде район күләмендә без аларны төрле категорияга нигезләнеп бәя бирдек һәм җиңүче призерларны таныдык. Инде шушы мәктәпләр арасында иң күп бал җыйган оешмаларны без инде аларның проект эшләрен республика этабына тапшырырга булдык һәм барлыгы 6 оешманың менә 5 оешмасы шушы грантта катнашып җиңеп һәм 500 меңлек грантка ия булдылар. Алар инде безнең Борбаш балалар бакчасы, Арбор төп мәктәбе, Чипья, Балтач һәм Норма урта мәктәпләре. Балтач районы Татарстан Республикасының төньяк көнбатыш ягында урнашкан. Киров өлкәсе һәм Мари иле республикасы белән чиктәш. Район җирлегендә 34 меңгә якын кеше яши. Районда яшәүчеләрнең күпчелеген тәшкил иткән татарлардан тыш, компакт рәвештә удмуртлар, рус, мари һәм башка милләт вәкилләре яши. Алар күп еллар дәвамында дус һәм тату гомер кичерәләр. Барлык милләт халыкларының мәнфәгатьләрен тигез кайгырту, динен, мәдәниятен үстерү, традицияләрен һәм гореф-гадәтләрен саклау буенча күләмле эшләр башкарылып килә. Безнең мәктәбебездә 20дән артык түгәрәкләр эшләп килә. Һәм инде без шундый иттереп оештырабыз түгәрәкләрне, барсы да балаларга уңайлы булсын өчен һәм үзебезгә ниндидер файдалы хезмәт алу өчен. Укучыларыбыз безнең менә бик матур киемнәр тегәргә өйрәнәләр. Һәм инде шушы киемнәр теккән вакытта күбрәк кулланыла милли бизәкләргә басым ясала. Һәм инде алдагысы укучыларыбыз кул эшләренә бик оста. Менә
Менә монда күрәсез балалар кул эшләре белән, бисерлар белән, кәгазьдән һәм инде шигеп, тегеп бик күп эшләр башкаралар. Шулай ук мәктәбебез безнең эшче һөнәрләр өйрәтү буенча базы булып тора. Менә монда безнең укучыларыбыз татар халык ашларын өйрәнүгә һәм инде пешерергә бик теләп өйрәнәләр әлеге түгәрәктә. Бу түгәрәкләрдән тыш, озайтылган көн тәрбиячеләре шулай ук укучыларга калфак шигү, калфак тегү һәм инде яулыкларга рәсем төшерүне дә үзләренә максат итеп куя. Һәрбер юнәлештә безнең милли һәм милли бизәкләр, үрнәкләргә зур аерым игътибар бирелә. Бүгенге көндә Балтач урта мәктәбендә безнең балалар белән журналистик нигезләре исемендәге түгәрәгебез эшләп килә. Һәр даим газеталар чыгару белән кызыксынып киттек. Балаларны мәктәп яңалыклары белән, мәктәптә була торган барлык чаралар, спорт яңалыклары, мәдәни чаралар, укытучыларыбызның уңышлары, укучыларыбызның уңышлары, олимпиада күрсәткечләре, гомумән мәктәп нәрсә белән яши, мәктәп нинди сулышта, укучыларыбыз менә шушыны инде калган иптәшләренә дә шушыны җиткерергә телиләр. Күмәк эш безне берләштерә. Күмәк эш инде бергәләп эшләргә күңелле. Әлеге грант акчасына без үзебезнең музеебызга сенсорлы өстәл булдыра алдык. Һәм без моңа бик шат. Без монда күп кенә тарихи материалларны, менә пионерлар, комсомоллар турында нәрсәне музейда стеналарда күрсәтә алмыйбыз өстәлләрдә. Калган бөтен материал. Монда милли биюләр кергән, монда милли аш-су һәм шулай ук безнең үзебезнең мәктәптә укыган милләтләрнең бөтен гореф-гадәтләре, аларның үткәргән бәйрәмнәре, җыр биюләре бөтенесе менә шушы экранга тупланган. Һәм инде килеп караган кешегә моннан укып, моннан карап танышу бик тә уңайлы. Балтач урта мәктәбе музее мәктәпнең 90 еллыгы уңаеннан 2018 елда эшчәнлеген башлап җибәрде. Ул мәктәпнең 1918 елдан алып тарихын үз эченә ала. Шулай ук мәктәбебез ирешкән уңышлар һәм дәрәҗәле исемнәр белән таныша алабыз. Гаилә династиялары, мәктәпне алтын, көмеш медальләргә тәмамлаучы, төрле конкурс, олимпиадаларда катнашучы укучылар турында мәгълүмат тупланып барыла. Шулай ук мәктәбебезне тәмамлап дәрәҗәле исемнәргә ирешкән шәхесләр безнең мәктәпнең горурлыгы. Балтач урта мәктәбен 4 академик тамамлаган. Шуларның берсе Валиев Абделфат Габдрахман улы, татар галиме, фән докторы, профессор. Мазгаров Әхмәт Мазгар улы, галим, техник фәннәр докторы, академик. Рауль Габдрахман улы Фахретдинов, тирән фикерле тарих фәннәре докторы, галим һәм археолог. Тарих һәм археология өлкәсендә 30 елдан артык хезмәт куя. Жамалов Рифат Жамалович, шагыйрь, Татарстан язучылар берлеге рәисе, урынбасары, фән докторы һәм профессор. Балтач урта мәктәбендә 760 бала, 6 милләт вәкиле белем ала. Үзара дустана мөнәсәбәттә яши. Безнең мәктәптә дә төрле чаралар үткәрелде. Төрле бәйгеләрдә катнаштык. Иң куанычлысы инде дөрестән дә грант оту булды. Милли тәрбия бирү өчен заманча шартлар тудыра алдык. 2 кабинетка ноутбук, проектор, стендлар, мебель урнаштырылды. Музеебызда интерактив өстәл булдырылды. Инде китапханәбезгә матур әдәби әсәрләр, сүзлекләр кайтты. Дәресләрдә татарча кино, әкиятләр, язучылар иҗатын өйрәнергә мөмкинлек артты. Хореография түгәрәгенә йөрүче укучыларыбызга мари, татар, удмурт киемнәре дә тектерә алдык. Ел буе тырышып эшләп, грант оту безнең өчен бик зур бәхет, бик зур шатлык һәм җиңү булды. Туган телгә мәхәббәт, милли горурлык хисләрен тәрбияләүгә нигез гаиләдә салына. Балаларга тел өйрәтүнең иң нәтиҗәле чоры мәктәпкә чәчер. Шунлыктан сабыйларны ана теленә өйрәтү буенча балалар бакчаларында ук эзлекле эш алып барыла. Исәнмесез балалар? Полилингваль укыту заман таләбе. Ул районда балалар бакчасыннан ук тормышка ашырыла башлый. Чөнки яңа буын ил дәрәҗәсендә аралашу өчен берничә телне камил белергә тиеш. Безнең Бербаш балалар бакчасына барсы 30 бала йөри, 30 бала тәрбияләнә. Барсы да татар милләтеннән, барсы да тулы гаиләләрдән. Әле күбесенең әби бабайлары да бар. Быел инде безнең өчен бик тә уңышлы ел булды. Грант тотты. Грант акчасына балалар өчен сәхнә киемнәре тектерелде. Аннан соң музыка эшчәнлеге менә баян алынды. Бик күп костюмнар, сәхнә киемнәре.
уен құраллары, театрларны сәхнәләштерү өчен безгә макетлар кирәк, аларны ясаттык без. Тел күнекмәләре эшчәнлегендә файдалану өчен төрле күргәзмә әсбаплар, техник җиһазлар, стендлар, баннерлар бөтенесе булдырылды инде. Авыл балаларына, авыл балалар бакчаларының материал техник базасын ныгытуга менә бу проектларның әһәмияте бик зур булды. Алга табада балаларны бакчадан ук туган телен яратучы, туган авылын яратучы, аның гырыф-гадәтләрен, әхлакый кыйммәтләрен хөрмәт итүче, өлкәннәрне хөрмәт итүче, хәзерге заманга яраклы шәхес тәрбияләү безнең төп бурычларыбызның берсе булып тора. Мәктәп җитәкчеләре, туган тел, тарих укытучылары, сыйныф җитәкчеләре белән берлектә укучыларда әхлакый кыйммәтләр формалаштыру буенча тиешле эшчәнлек алып бара. Бүгенге яңа заман технологияләре белән берлектә халкыбызның үткәне, халык педагогикасы үрнәкләре, күренекле мәгърифәтче галимнәребез мирасы, балаларга тәрбия бирүдәге уңышлы ысуллар һәр даим киң кулланылыш таба. Балташ районы Норма урта мәктәбендә милли тәрбиягә элегелектән зур игътибар бирелә. Мәктәбебездә милли юнәлештә бик күп түгәрәкләр эшли. Яшь артист түгәрәге, татарча җырлыйбыз вокал түгәрәге, милли көрәш түгәрәге, бию түгәрәге. Бу түгәрәкләрдә билгеле инде милли тәрбия бирелә, гореф-гадәтләрне өйрәнүгә, милли җырларыбызны, биюләребезне өйрәнүгә игътибар ителә. Һәм инде мәктәбебездә тагын 2нче ел инде уздырыла халкым моңнары дигән конкурс бәйге, җыр бәйгесе. Бу бәйгедә мәктәпнең бөтен укучылары да катнаша, 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр, һәм һәрбер сыйныф бер татар халык җырын җырлап чыгалар ел саен. Бу бәйгенең максаты шул: 11 сыйныфны укып чыгып киткәнче укучыларыбыз кимендә 11 халык җырын белеп чыгып китәләр. Мәктәбебездә сәләтле балалар белән эшчәнлек югары дәрәҗәгә куелган һәм моның инде бу эшчәнлекнең нәтиҗәсе дә күз алдында. Соңгы 4 уку елында гына без район буенча 133 призлы урын, республика буенча 27 призлы урын алуга ирештек. Шуның өстәвенә халыкара олимпиадада бер җиңүче һәм бер призер әзерләдек. Җыры ул үткәннәрдән киләчәккә тәрәзә. Һәр халыкта, һәр заманда шәҗәрәдә дәрәҗә. Шәҗәрә сүзе безгә гарәп теленнән кергән. Шәҗәрә ул нәселнең кемнән башланып, ничек дәвам итүен күрсәткән нәсел агачы. Татар халкында тамырын туйган агач кына үсә, тамырсыз кырый дигән әйтем бар. Тамырларыбызны өйрәнү максатыннан ел сайын мәктәбебездә минем нәсел шәҗәрәм бәйгесе үтә. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларының күбесендә музейлар һәм китапханәләр эшләп килә. Музейдагы эш кораллары, киемнәр, көнкүреш әйберләре, дәресләр, тәрбия чаралары үткәргәндә менә дигән күрсәтмә әсбап булып тора. Быелгы уку елында 500 мең сумлык грант итү ул безнең иң зур уңышыбызның берсе булды. Бу республика грантында без тамырлардан киләчәккә таба дигән проект белән катнашкан идек. Әлеге проектның нигезендә мәктәбебездә заманча музей китапханә комплексы булдыру күздә тотылды. Һәм грантны тотканнан соң без инде җиңсезганып эшкә керештек. Һәм бүгенге көндә заманча уку залы җиһазландырылды, музей җиһазландырылды, китапханәгә татарча әдәби китаплар кайтарылды һәм укытучыларга видео дәресләр ясау өчен махсус программалар кайтарылды. Укучылар бүгенге көндә бик теләп китапханәгә йөриләр. Бу уку елында мәктәбебез грант акчасына 82 дәнә матур әдәбият алдырды. Безнең хыялыбыз музейның экспозицияларын, экспонатларын яңарту иде, аны киңәйтү иде. Грант оту безгә бу мөмкинлекне бирде. Мәктәбебез укучылары дәресләрдән тыш чараларда куллану өчен татар телендә мультфильмнар һәм видео уроклар, видео дәресләр төзү белән шөгыльләнәләр, кызыксыналар. Тукайыбызның шигырьләренә шушындый мультфильмнар ясыйбыз. Сәлам монсы математика дәресенә максатыбыз шулай ук татарча видео дәресләр, видео кулланмалар төзү. Программаларны без дәрестән тыш чараларда киң кулланырбыз дип уйлыйм.
районда яшәүче милләтләрнең телен, мәдәниятен һәм милли үзенчәлекләрен саклап калу, үстерү, яшьләргә мәдәни, әхлакый һәм гуманитар тәрбия бирү, милли мәдәни, иҗтимагый тормышка тарту максатыннан үткәрелә. ШПА мәктәбендә хәзерге көндә 350-гә якын бала укый. Шул балаларның 56% удмуртлар, 30% татарлар, 9% марилар. Балалар безнең мәктәпкә килә 17 авылдан. Күп милләтле булуыбыз, ул безнең байлыгыбыз. Безнең балалар шактый катнашка әйләдән. Удмурт, мари, татар дип айыру юк. Без барыбыз да бик дус яшибез һәм телләрне дә бергәләп өйрәнәбез. Бу грантларда, проектларда безнең кебек авыл мәктәпләре өчен бик файдалы, мәктәп өчен бик тә кирәкле әйберләр алырга тырыштык инде без. Татар мәктәбе генә булса, bir комплект татар милли концерт киемен алып куйдың, уже булды дигән сүз. Ә бездә бит шул костюмны, эшне алырга, дүртне алырга кирәк әле даже. Русны, татарны, удмуртны, марины. Менә безнең иң зур куаныч дип әйтик, менә шулар булдырылды. Музыкаль аппаратураны да әйбәтен алдык, интерактивный доска һәм телевизорлар алдык инде. Арбур мәктәбе зур мәктәпләрдән саналмый. Бездә 41 бала укый, шуларга 13 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Кичкенә мәктәпләрнең аның бер өстенлеге бар. Монда балалар безнең бөтен яклап үсә. Шул бер бала укуда да, олимпиадаларда катнаша, конкурсларда катнаша. Мәдәниятта да шул балалар, спортта шул балалар. 500 мең сумлык грант ул мәктәп өчен шактый саллы гына ярдәм. Беренчедән без менә шул халык уен кораллары ансамблена киемнәр тектердек. Кабинетлар өчен 5 телевизор алып куйдык, музыкаль аппаратура алдык, стендларны яңарталдык. Музей өчен шактый күп эшләнде. Менә быел хәзер республика тарафыннан цифрлаштыру елы дип әйтелде. Без өметләнәбез инде, бәлки безнең шикелле кичкенә мәктәпләр катнашып җиңә алырлык грантлар, проектлар булмас микән дип. Шулай булган чиракта без шушы елга туры китереп компьютер техникасын да яңарта алырбыз. Әлбәттә, соңгы елларда шушы туган телне үстерүгә игътибар ителә башлады. Инде хөкүмәтебез тарафыннан да, министрлык тарафыннан да зур бәя бирелә, зур игътибар ителә. Туган телдә белем һәм тәрбия бирүче оешмаларга ярдәм йөзеннән бик зур рәхмәт әйтәсем килә Марат Гутов улына. Шушындай бәйгеләр алга таба да булсын иде. Бәйгеләр аркасында безнең инде оешмаларыбыз күп кенә материаль техник базаларын ныгыта алды. Үзләренең музей эшчәнлекләрен заманчалаштырдылар. Төрле milli сәхнә костюмларын алу максатына ирештеләр. Шулай ук инде китапханәбездә үзләренең укыту методик әсбапларындагы байыта алдылар. Шушындай проектлар алга таба да инде даими рәвештә булып торсын иде. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Яз кояшы җанны иркәли, күңелдә өмет уята. Өмет йолдызы һич кайчан сүнмәсен, гел балкып торсын дигән матур теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.